Исәнмесез, иптәш Гыйльманов? Исәнмез, иптәш Сәфәрғалиева. Отырығыз. Рахмет. Тыңлайм. Яшылаған колхозы беләсездер, иптәш Гыйльманов? Беләм. Андый колхоз районда бер генә бит. Белсәгез, мин шул колхозда. Беләм. Партия члены. Беләм. Ләкин бөтенләй белеп бетердем дип әйтә алмыйм. Табигый. Аның өчен вакыт кирәк, эштә күрү кирәк. Шәгес турында яшел алам бер нәрсә күрсәтмиме? Күрсәтми, иптәш Гыйльманов. Теге яки бу коммунистның эшчәнлек сыйфатын ул эшләгән учреждение яки колхозның экономик, полик хәленә карап күрсәү дөрес түгел дисезме? Дөрес дим. Соң шулай булгач. Ләкин бит мин яшел алымда эшләмәдем. Эшләтмәделәр. Менә хәзер эшләргә телим. Әйбәт. Кем комачаулыйсың? Андый кеше юк инде, хәзер андыйларны алдылар. Һәм аларны нәкъ менә шуның өчен миңа эшләргә комачаулаганнар өчен алдылар дип уйлыйм. Шуңа дәртем почмакланып китте шикелле. Бик шәп. Ай, дәртегез дә булгач, бигрәк тә яхшы. Менә нәкъ шуны белгән кебек мин сезгә бер зур эш тәкъдим итәргә тора идем. Ой, иптәш Гыйльманов, гафу итегез. Ул зур эшегезне сез башка берәүгә калдырыгыз. Үзем теләгән эшне эшлисем килә минем. Нәрсә эшләргә телисең сез? Мин теләгән эш практикада сорап алына торган эш түгел, әлбәттә сезгә сәер тыелыр дип куркам. Юк, сорагыз. Мине Яшел Алан колхозына председатель итеп тәкъдим итүегезне сорыйм. Сез көләсез? Юк. Көлмим. Гаҗәпләнмим дә. Ләкин бит председательне колхозның гомуми җыелыш сайлап куя бит. Халык ни әйтер? Халык турында үзем балачагымнан үскән авылдашларым турында шигем юк минем, иптәш Гыйльманов. Бу хакта алар үзләре миңа тәкъдим итәләр. Соң? Ләкин бит мин коммунист кеше. Бу турыда райкомның фикерен беләсем килә. Ни өчен именно председатель булырга кирәк? Бүгенге көндә үз авылымның шундый хурлыкка төшүен күтәрә алмыйм. Мондый түгел иде безнең авыл. Алып чыгасым килә шуны юлга. Соң сез председатель булуның ни дәрәҗәдә авыр икәнлеге турында уйладыгызмы? Уйладым. Бигрәк тә Яшел Аланда. Уйладым. Соң? Бүредән куркып урманга бармый тормыйлар бит, иптәш Гыйльманов. Торганда сез бик җитди кеше булып чыктыгыз, Рәйткә алмасагыз, минем сезгә бер соравым бар. Рәхим итегез. Халык арасында сезнең бер кушаматыгыз бар икән. Шул сезгә билгелеме? Җинне Камал дип йөртәләр. Башкасын белмим тагы. Шул кушамат сезне кимсетмиме? Юк. Җинне Камал булмасам председатель буласым килә дип райкомга килер идемме ди. Ни өчен сезгә андый кушамат таптылар? Тарихы озын инде аның, иптәш Гыйльманов. Вакытыгызны алырмын дип куркам. Юк, сөйләгез. Уйлар инде аңа. Әле колхозның яңа төзелгән чагы иде. Мин укытучы идем. Ирем партия оешмасында секретарь иде. Колхоз төзү өчен бөтен көчен биреп эшләде. Үзегез беләсез, ул елларда колхоз өчен көрәш каты булды бит. Үтерделәр мискенне. Мин аны ярата идем. Башта аның артыннан үзем уйларга уйладым. Белмим, нинди киңәшләр көч биргәндер. Укытучылыгымны ташладым да, гади бер колхозчы булып эшли башладым. Иремнең колхоз төзегәндә ни кадәр көчен түккәнлеген, аның хак эш өчен үлгәнлеген бөтен халыкка күрсәтеп бирәсем килде. Иң авыр, иң гади эш сорадым. Ат карауч итеп куйдылар үземне. Бер ел эшләдем, атларым менә дигән булдылар. Дөнья хәтле ашлык, байлык бирделәр үземә. Мактадылар. Шуннан. Шанырга теләмәүчеләр табылды. Имеш аңа эшләсә дә эшләмәсә дә хезмәт көне язылган. Алай гына булмый ул, фәлән, төгән. Күчерегез икенче эшкә дидем. Сыер фермасына куйдылар. Тагын дөнья хәтле байлык алдым. Шуннан Көнләшүчеләр тагын табылды. Кырчылык бригадасында андый мөмкинлекләр юк имеш. Күчерегез кырчылык бригадасына дидем. Тагын дөнья хәтле хезмәт көне эшләдем. Хезмәт көне дөнья хәтле байлык алдым. Шуннан Аптырадылар. Я. Шуннан берсе әйтеп куйды. Инде Камал түгелдер бу. Җинне Камалдыр. Җиннәр булышкан диде.
амал булып калдым. Чынлап та. Ничек бу сугыш башлангач шундай промах бердигез, а? Соңгы елларда мен үз колхозыбызда түгел идем, иптәш Гилманов. Ирем үлгәч партияга да кергән идем. Икенче бер авыл советына председатель итеп куйдылар үземне. Ул кадәр билгеле. Хәзерге семья хәлегез ничек? Анам исән, 3 балам. Соңгысы танковый училищеда укый, Йосиф исемле. Ирем фронтта. Бу икенче иптәшегез була инде. Ие, беренче иптәшем үлгәч, әнкәй икенче кешегә биргән иде үземне. Ничек инде биргән иде? Дөресрәк үзем таныштым, әнкәйдән соратып алдырдым. Әгәр дә нигез бирмәсәң эшләри? Белмим. Ләкин мен аналар бу хакта сизгәрлек дип уйлыйм. Дөресен әйтим, халкыбызның иске гадәт йолаларына хөрмәт белән карыйм, теләсәгез ни әйтегез. Ә сез миңа нинди зур эш тәкъдим итәргә уйлаган идегез, иптәш Гилманов? Нәкъ шул сез теләгән эшне яшел аланга председатель итеп тәкъдим итмәкче идем. Булмаслы. Шаяртмыйсызмы? Чынлап әйтәм. Нигә соң аны башта ук шулай димәдегез, иптәш Гилманов? Мен бит инде сез миңа карата ышанычыгызны югалткансыздыр дип шикләнә башлаган идем. Ышанырга әле дә тулы нигезләрем юк. Эш күрсәтер әлбәттә. Яхшы. Ләкин эш бик авыр булып, бер нинди искит булмас. Сорамыйм. Ләкин бер шартым бар. Нинди шарт ул? Шушы елның азагына кадәр судка бирмәскә һәм эшемнән алмаска. Булса инде җитдилектән читкә чыгып китте. Колхоз уставын онытмагыз. Шуны искә тотып әйтәм дә. Чебышны көз җиткәч санарга булсын иде, иптәш Гилманов. Көз җиткәндә санарлык чебешләрен калмый торган булса, Андый була торган булса, мин үзем дә калмам. сама критиканы яратмый диләр сезне. Яратмыйм. Менә монысы инде шәп түгел. Әйбәт тәнкыйтьне кабул итмим дигән сүзем юк. Ләкин үземне тәнкыйть иткәндә рәхәтләнеп тыңлап утырам, иптәш Гилманов. Карап торам да сүзгә бик уста икәнсез сез, ә? Шлекле кеше аз сөйли диләр, ләкин бу ирләргә карата әйтелгән. Мин хатын кеше шул инде. Ирләргә шарга теләмим дә. Яхшы. Кыскасы, сезнең булгач, чын хуҗа буласыңыз килә. Ярый, шулай булдырырга тырышабыз. Ләкин контрольсез булмас. Сорамыйм. Калганы иртәгә эш күрсәтер. Иртәгә яшел аланга барырмын. Халыкны җыйнап, шунда сөйләшербез. Ярый. Әйбәт. Хушыгыз. Хушыгыз. Әйбәт сөйләшүегез өчен тагын бер рәхмәт, иптәш Гилманов. Хушыгыз.